Исламысы сеферда сейшембі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алгатыба төп темалар турында. Ноэль Мәгдиев иктисад, төзелеш, капиталь төзекләндерү һәм башка темаларга кагылган сорауларга җавап бирде. Чаллыда мэр катнашында матбугат конференциясе үтте. Ял итү базасыннан җәү чыгып китә, 2 тәүлектән соң үле гәүдәсен табалар. Полиция хезмәткәрләре корпоративларда уяу булырга чакыра. Ел дәвамында Чаллыда 100 тоннага якын продукция җитештерүчеләргә кире җибәрелгән, 60 тонна товар юк ителгән. Ветеринарлар 2018 елга нәтиҗә ясады. Бүген Чаллыда шәһәр мэры белән матбугат конференциясе үтте. Журналистларның сораулары яшәешнең барлык тармакларын үз эченә алды. Алар иктисад, төзелеш йортларда узакка сузылган капиталь ремонт темаларына әйде, шәһәр башлыгы яңа елны кайда һәм ничек каршы алачагын да әйтте. Очрашу 2 сәгать ярым дәвам итте. 2018 елның 11 айында Чаллыда 45 миллиард сумлык салым җыелган. Бу узган ел белән чагыштырганда 6 миллиард сумга артык. Икътисади күрсәткечләрдә дә үсеш күзәтелә. Монда кече һәм урта эшмәкәрлекнең социаль-икътисади үсеш территориясенең дә роле аз түгел. Предприятиеләр саны арта, кадрларга кытлык проблемасы кискенләшә. Чаллыда хәзер техник вуз ачу турында сүз бара. Без создания полнокровного технического университета на базе федерального университета решить проблему обеспечения подготовленными техническими кадрами сегодня довольно сложно. В этом нуждается КАМАЗ, в этом нуждается большинство машиностроительных предприятий нашего города. Матбугат конференциясында социаль төзелеш мәсьәләсе дә күтәрелде. Аквапарк, көрәш сарае төзелеше көтелә. Капиталь төзекләндерүгә мохтаҗ объектлар да бар. Әйтик, йогышлы авырулар хастаханәсендә эш башланды инде. Шулай ук мэр йортларда капиталь төзекләндерүгә дә тукталды. Шәһәрдәшләр арасында эшнең озакка сузылуына ризасызлык белдерүчеләр шактый булды. Тендер системасы үзгәрү белән бәйле ремонт соң старт алды. Я, честно говоря, вот как практик, не сторонник был того, чтобы там какие-то большие изменения вносить. Работала же система. Работала. Подрядчики работали. Новых подрядчиков не появилось. Просто эти подрядчики оказались зажаты во времени. Недоработка наша. Мы признаем свои ошибки. Мы готовы признать свои ошибки. Поэтому мы приносим свои извинения за неудобства жителям нашего города. 2 сәгать ярым дәвам иткән матбугат конференциясында мэр 15ләп сорауга җавап бирде. Шәхси сораулар да игътибарсыз калмады. Әйтик, Ноэль Мәгдиев яңа елны үзенең якыннары белән каршы алачагын, 3 оныгы белән шәһәр елкасына барачагын әйтте. Шәһәрдәшләргә исә 2019 елда да бергә һәм бердәм булып яшәргә, үсештә булырга дигән теләген юллады. Эсенханова, Константин Величко, яңалыклар. Чаллыда һәм шәһәр яны ял итү базаларында яңа ел корпоративлары бара. Полиция хезмәткәрләре алкоголь куллану нәтиҗәсендә аянычлы хәлләр килеп чыгарга мөмкин дип кисәтә. Мисал өчен, якшәмбе көнне ял итү базасыннан яшь егет җәяү чыгып китә. Аның үле гәүдәсен бүген боз өстеннән таптылар. Бәйрәмнәрдән соң пичак кадап утыру очраклары да теркәлде. Яңа ел бәйрәм алдыннан кисәтәсе килә, бер-берегезгә игътибарлы булырга, телефоннарыгызны калдырмаска теләсә кайда һәм юлга чыкканда үзегезне бер-берегезгә карап, игътибарлы булырга. Бүгенге көндә националь паркта бик интенсивное движение, шуңа күрә бик күп спиртлы эчемлекләр белән мавык маска, бер-берегезгә игътибар булырга киңәш итәм. Чаллы ветеринарлары узып баручы 2018 елга нәтиҗә ясады. Шәһәрдә куркыныч авырулар теркәлмәгән, читтән кертелгән товарлар барысы да җентекләп тикшерелгән. Иң төп казаныш Меркурий электрон документлар әйләнеше программасына уңышлы кушылу. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Ел дәвамында Чаллыда 60 тонна продукция юк ителгән, 100 тоннага якыны яңадан җитештерүчегә җибәрелгән. Бу төрле оешмаларда, сәүдә объектларында ветеринарларның эш нәтиҗәсе. Нитратларга, нитритлар, радиация деген показательләргә туры киләме, сыйфатлымы, кешеләргә ярыймы ашарга, юкмы. Менә шушы продукцияны тикшергәннән соң, безнең 60 тоннадан күбрәк продукциясы үтелгә җибәрелде. Монда инде үтелгә җибәргән өлешләре, я продукция килгәндә үк бозылып килгән, алай да булырга может, машина юлда ватылып китә бит инде, условия хранения соблюдательные. Или уже сатуда торганнан вакыт эчеге. Бу елның төп уңышы Меркурий электрон документлар әйләнеше системасына кушылу. Аның ярдәмендә Ростовтан килүче кош гриппы йоктырган продукцияны Чаллыга килгәнче үк ачыклыйлар, шәһәргә керү белән юк итәләр. Африка бизгәге вируслык фазылык эшләнмәләрендә тиз арада яндыралар.
Ветеринария birleşmesinde kadrlar әзірлеу мәсьәләсенә дә җитди карыйлар. Белгечлеккә кызыксыну уятыр өчен төрле бәйгеләр уздыралар. Мисал өчен 9 яшьлек Раил Гаффанов фотосурәтләр бәйгесендә Чаллыда 1-нче, республика буенча 3-нче урынны алган. Мин бишләргә генә укыйм, әтигә дә булышам. Мин хайваннарны карыйм, каналларны карыйм хайваннар турында. Ел нәтиҗәләре буенча әлеге өлкәдә тырышып эшләгән хезмәткәрләр һәм ветеринария темасын яктырткан журналистлар да бүләкләнде. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә полиция Кыш бабайы Бөтен Россия хәйрия акциясы старт алды. Эчке эшләр идарәсенең бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре авыр тормыш хәлендә калган балаларны яңа ел белән котлап бүләкләр өләшә. 100-гә якын бала Чишмә халыклар дуслыгы йортында узган бәйрәмдә күңел ачып кайтты. Алар белән иҗат төркеме бездә очрашты. И снег такой пушистенький, пушистенький. Яңа ел бәйрәмен хастахана клоуннары ачып җибәрде. Алар сабыйлар өчен кызыклы конкурслар әзерләгән. 1 сәгать эчендә балалар яңа ел әкиятен тыңларга, кара төшеп уйнарга, җырларга, биергә дә өлгерде. Кичәнең иң мавыктыргыч чагы сәхнәгә Кыш бабайның чыгуы. Кыш бабай гади түгел, җилкәсендә погоннары бар. Здравствуйте, ребята. Кыш бабай әлбәттә бүләксез килмәгән. Яңа ел чыршысы янында әйлән-бәйлән уйнаганнан соң һәрбер балага күчтәнәч таратты. Игры интересные были. Танцевать было, понравилось очень. И подарки сейчас дали. Дед Морозом меня мама сфоткала. Мне очень все понравилось. Я хочу на следующий год сюда еще раз прийти. Полиция Кыш бабайы нәниләргә кунакка ел сайын килә. Акция 15 ел элек беренче тапкыр нәкъ менә Чаллыда башланган. Бу акция инде бирә балаларга милициялардан куркмаска, алар белән на равных можно сөйләшергә өйрәтә инде. И һәм ниндидер проблемалар семьяда булса, алар әти-әниләре дә, үзләре дә безгә килеп, инде үзләренең проблемаларын ничек тишәргә сорап һәм без помогать итеп тә торабыз. Полиция Кыш бабайы 2019 елның 15 гыйнварына хәтле дәвам итәчәк. Мәрьям Файрушина, Динар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда һава торышы начарлану көтелә. Бүгеннән иртәгә кичке 6-га кадәр булытлы һава торышы булачак. Төнлә урыны белән кар яву көтелә. Көндез буран дип вәгъдә итә синоптиклар. Җил көньяк-көнчыгыштан секундына 7-12 метр тизлектә исәчәк. Көндез исә көчәйгән вакытта 17 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Төнлә минималь һава температурасы -11, -14 градус булачак. Аяз вакытта салкынлык -17 градуска кадәр җитәргә мөмкин. Көндез -8, -11 градус булачак. Метеорологлар юлларда бозлавык һәм кар көртләре турында кисәтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Юлларда сак булыгыз. Лови новую новогоднюю скидку в Эссан каждый день. Горбуша с головой свежемороженое потрошеное 119,90. Акция действует с 25 декабря по 2 января в гипермаркетах Эссан. Подарки из Эссан под каждой елочкой. Эссэн. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.